Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа ғасыр телеканалында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Студияда мин Роза Дәтуллина, бүген безнең программада. Казанда 7-нче бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены узды. Ерак Көнчыгыш федераль бүлгесе җирлегендә яшәүче милләттәшләребезне ниләр борчый? Хабаровскидан Ләйсән Вафина. Аның кулларыннан гөлләр тама. Гөлназирә Мөстәкыймова белән төмән хәбәрчеләребез таныштырыр. Топшыру озағында 100 елілік сәхифесі. Қозанда татар опера жиршысы, педагог, ТССР-нің от қазанған артисті Мөнере Булатова естелігіне өзі 1940-2011 елларда ешеген Горки урамындағы 17-ші ертта мемориал тоқта орнаштырашақлар. Бүтін дүние татар яшләре форумы һәм Ями Мюзик лейблы «Мин татарча сөйләшәм» акциясына әзерләнү уңайыннан тере музыка бәйгесен игълан итте. Бәйге 21 мартка кадәр дәвам итәчәк. Яш музыкантларга 2 төрле катнашу ысулы тәкъдим ителә. Тулырак бүтін дөнья татар конгрессы сайтында. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, бүтін дүние татар конгрессы Милли Шура рәйсе Уасил Шайхразиев җитәкчелегендәге Татарстан делегациясе эшлекле сәфәр белән Эстерханда. Онда безнең төшерү төркемедә эшли. Сүз Гөлия Садыковага. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, бүтін дүние татар конгрессы Милли Шура рәйсе Уасил Шайхразиевнең Эстерхан шәһәренә булган сәфәре губернатор администрациясе җитәкчесе белән әңгәмәдән башланып китте. Эшлекле аралашудан соң кунаклар Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил һәйкәлләренә чәчәкләр салдылар. Көннең икенче яртысында Эстерхан өлкә Дуслык татар милли мәдәнияте җәмгыятенең бинасында Көньяк һәм Төньяк Кавказ федераль округларыннан килгән татар оешмалары җитәкчеләре белән очрашу узды. Алар үзләрен борчыган сорауларны уртага салып сөйләштеләр. Татар дөньясының узган атнадагы иң мөһим вакыйгаларның берсе ул 7-нче бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены дисәк дөрес булыр. 700-дән артык делегат катнашында узган әлеге чараның 3 көнендә дә безнең төшерү төркеме эшләде. Вакыйга урынынан Ләйсән Садретдинова репортажын тәкъдим итәбез. Жидинчи бүтін Россия татар ауыллары эшкуарлары жиынында катнашучыларның 3-нче көне Корстың күңел ашу үзәгендә менә шушындай зур күргәзмәләрдән башланып китте. Күргәзмә ярминкәдә Россия Федерациясының 15 төбәгеннән 37 эшмәкәр катнашты. Билгелебез, аларның кайберләре белән аралашып аларга да өлгердек. Без килдек, үзебезнең проект, яңа проект белән. Ул инде проектның исеме «От поля до прилавка» дип атала. Хуҗалыкта кулландык. Аның бүгенге көнгә результаты бар. Уңышлы результаты дип әйтергә кирәк. Һәм без шул проект белән бүгенге көнгә башка төбәктә, башка җирдә эшләп яшәүче эшмәкәрләр белән бүлешергә әзер. Малочный производство белән шөгыльләнәбез. 3000 дойный стадо бар безнең, бар клубы 6000. Андыра безнең бик матур кумысный ферма бар. 560 ат башы бар бездә. Кумыс чыгарабыз бик тәмле. Бездә вот выпечкалар, тортлар, шакшаклар, пельменнәр, халялнеләр, тукмачлар. Бездә барысы да халялнеләр. Ассортиментны всегда һәр вакыт зурайтабыз. И географияны ләкин дә уйлыйм, зурайтырга башкир якларына, Мордовия якларына, Пермь якларына. Бүгенге сәкендә без клуб татар эшмәкәрләренең клубын ачтык, регистрировали официальный официальны министерство юстициядә сентябрь айында. Безнең клубыбызда хәзер бүгенге көндә катнаша 42 эшмәкәр уже, монда 10 кеше без катнаша выставкада безнең нидән клубыбызда нидә әтәбез. Бүгенге көндә Казанда бик күп тештә сатылабыз. Зур рәхмәт организаторларга. Алкинский районга бардык, бик күп хозяйстволарны күрдек. Пример алдык, кайсысын без будущийда Аллах кушса тырышырбыз, үзебездә дә кулланырга. Тимер ишекләр ясыйбыз. Бик географиясы бик зур. Бер 15-ләп регионга эшлибез, 2000 ишек аена эшлибез. 70-ләп кеше шундый кичкенә генә производство инде. Аллаһ берсе зур үсербез, зурайбыз дип өметләнәм инде. Яшенчәлек буенча шөгыльләнәм. Бүгенге көндә мин Әтнә районын менә шушы кыяр, помидор белән ел әйләнәсендә тәэмин итеп торам.
Без бірнеше тапқыры бене келдік менен бек ошады, бек яқшы қаршалдар бізіне, рахмет өзіне қазан татарларымыз. Біз бетен татар. Бізді мезіге фест, семейні ферма. Біздің мұнда ең мүхиме. Шмекерлеріне жиғаштын, біз бірсі білен оралашырға мүмкіндік біребіз. Татарстанда ауыл қожалығы бойынша біз айтамыз, енді Ресей көлемінде біз ең олға барған регион. Жоңа көрі бізнің көрсетір әйбірлер көп. Аларның хәр вақытта финанслары бар, мүмкіндіклері бар. Жоңа көрі біз айтамыз, енді келігіз, қорағыз. Әгер де міне бұл біздің стандартлар сізге пайдалы болса, біз сізге хәр вақытта да ерден қолы суза алабыз, бұшқа бере алабыз деп. Жоңа көрі мүмкіндіклері көп. Татарстан Республикасы президенті Рустам Миннеханов қатнашында 7-ші бүтін Россия татар ауылары шмекерлері жиынының пленар отырышы. Есігізге түшіріп кетебіз. Алдағы 2 күнде делегатлар дискуссия майданчықларында фикір алышты. Республиканың шмекерлік өсішін Әлки районы мисалында қорады. Ондағы қожалықлар білен танышты. Бүгін есе жиынға нәтижелер ясала. Алдағы елға планнар құрыла. Пленар отырышта бірінші шығыш бүтін Россия татар ауылары іштимағы үшмасы рәйсі, Башқырстан Республикасы Туймазы районы Йылдыз Крестьян Фермер Қужалығы башлығы Фәнир Ғалимов қабірілді. Ол ауылларыны милләтіні соқларға ердем еткен шараларыны сана бұтті. Иқ бұйы ауыллары Собан тойы Туймазы районында сәләт лагер ұйыштыру, хоккей турнирлары оздыру көбік мүхим шараларға тұқталды. Татар ауылын нешік сақларға, мұның үшін нейінде шаралар көрілерге тиеш деген сұрауға Чувашстан Республикасының Санджапов крестьян фермер қожалығы жетекшісі Рашид Санджапов жауап берерге тұрышты. Бүттін шығышларыны да иқтибар біле тыңлап, шунда оқ шешу юлларын іздеді президент. Мәселен, Әлки районы Түбән Әлки ауылы шмәкәрі Дамир Шайхадзенов ауылында көпір салдырырға қиялана. Мен енді бар қиялым бар, сол мәтен бұл көпірні сізгеш бірге шеу басып, фотографияға түшіп, өзіміздің іште ең мотор жерге шул фотографияны қоясын. Рахмет, біз ұрбарығызға да. Кешегі ішінде рахмет, шынды келіп, мотор еттіріп келдігіз, мотор еттіріп кеттігіз. Бұлғыра, елшілер бар ма біздің мұнда, ек ма? Минтранс бар ма? Ек. Ленар. Ленар, мұна фотографияға бірге түшесің енді, көпір ясыйсын. Бұл көпір ясағы. Оренбург өлкәсі Александров районы Яқтар ауылынан келген шмәкәр Радик Яхудин ісе, кішкенеден ауылына болған мұхаббат тәрбиесі хақында жеткірді. Яшлер туған жерлерін соқлый һәм үстіре. Біз 12 яштан комбайнда комбайншы ярдәмші болып, 14 яштан өзіміздің эскапет комбайнларында үлкенлер білен ярышып үшлеп үстек. Татарстан Республикасының Соба районы Галимуллин Нарғойласы шығышы шулай ұқ зор қызықсын ұйатты. Үші питомик асығызды біз енді көп күн әттір үшлер башладық. Оғаштан үйлер түзу, ландшафтный дизайн андарысын. Мен өзімнің білімлерімні консультант бұла сота башладым. Но ин выгодтығы, ин рентабельнісі болып шықтына интернет-магазин. Барығызға да қайырлы күн, бек зор рахмет. Міне шулай жиыларға мүмкіндігіміз бар. Әлбәтті, хәм магазиннің нендір тарихы бар, нендір тәжірибесі бар. Бір-біріңіз біле аралашасыз. Біздің үшін де бек мүхим. Сіздің біле сөйлесу, нендей мәселелер бұрышы, неше кетті бұл мәселелерін хәл етіп бола. Біздің барымызда, біздің милеттің келешегі бұрышы, нишлеріміз біз, нәсе бола біздің біле. Менім айтасы сөзім шол, татар милеті шыңыра түгіл, хәмі милет үшін ауыл ол негіз болып тұра. Міне ауылыны сақлай алсақ, біздің республиканың көп күнә программа, міне 37 программа бұлтыр болды, бұйыл 38 программа, көбісі аның ауыл халқына, міне бүгін көп күнә шығышлар татарша болды, бек зор рахмет, сізге ярдам көрсетіп, міне оқыту мәселелері, дин әхілләрін, әзірлеу мәселелерінде біз ярдамны көрсетешекпіз. Хәм сізге хәммегізге де зор рахмет, оңышлар келгеніңіз үшін, көрсеткен қызметіңіз үшін, тырышлығыңыз үшін сізге рахмет. Лейсана Садырдинова, Татарлар, Қазан. 7-ші бүтін Россия татар ауылары шмекерлері жиыны хақында тулырақ сіз холқым менім топшыруында қарайласыз. Әбіз девам етебіз.
Ирак Кеншығыш федераль бүлгісінде ешеуші тотарлар тұрмышы тұрында силе өбізіне деуам етебіз. Осы Шейхразиевнің үшлікле сәфәрі оңайынан барлық тотар іштимағы ұйышмалар білен бірге жиылышып, өзлерін бұршыған мәсәлілерін ұртаға салып сөйлештілер. Татарстан Республикасы ердемін, тірегін, кеңешін тұйып ешерге тілі милеттешлері біз. Дүрістенде көп күнеміз әлілеріні қал еткенде қозанның тәжірибесіне тойаналар. Ирак Кеншығышта ешеуші тотарларына нелер бұрши? Хабаршыбыз Лесен Вафина репортажында. Татарлар топшыруы білен қойларға ғына борсақ та, милеттешлеріміздің бұлдықлы болуына, үш сүйушенлігіне сұқланабыз. Ирак Кеншығыш тотарлары да ескермет түгіл. Олар бұл шырашуына түзімсізлік білен кеткен. Сұрау тәғдимлері бик көп. Қазір мұны біздің үйекларда, Дальний Востокта, кішілерге защититсі мұны кандидатскую бик вавор, потому что юг нелер, диссертационный советлар. Әзілері, әлгәрі біздің университетта бар еді, юридический совет. Қазір юг, қазір Владивосток тағына бар. И білмейм, ну, башка мене Западта бар. Шуның үшін менің сұрауым бар еді, нельзя ли заключить договор между университетом нашим от имени ректора университета и Казанның университета білян именно по юридическим специальностям. Бек шат біз енді шындай қонақлар. Келе мұндағы натуэль, біз Дальневосточное управление Балашинда и Приморьеда күрішәрбіз, күрішәбіз и Сахалинда, күрішәбіз Хабаровскида, күріштік, альхамдулле. Айынды зор толчок бере татар жиышу. Проблема купында была, қойда мешітлері йоқ, допустим, Владивосток. Шахаренде шундай всемирно известный инде город, город-порт Владивосток, бір мешітте йоқ. Но ха іш бара, Рустам Нургалиевич, өзі олап бара. Хабарс шахаренде 1 миллионға яқын кіші яшей. Мусульманнар саны бик зор. Жерлі мешіт олар ішін тор. Тезден бірді жәмих мешіті тізірге жиналар. Урын инде бүлі берілген деп хабар еттілер. Шулай оқ Хабаровск шахарында туризм жәйілдіріп жіберу ниеті бар. Милеттешлеріміз Қозанда өзуші түрлі көргезме форумларда да актив қатнашырға тілей. Біздің ұйышма тіркетілген 6-шы майдың 15-ші жылында. Біздің шуша қысқа уақыт ішінде өзіміздің музыкальный оборудованиеміз бар, өзіміздің спортивный оборудование. И сцена топсак без любой город та Спасский дама, Арсеньев дама, Артем дама, Находка дама, Партизанская дама, Тавричанка, любой регион да, Приморская крайда, Сабанту, Уткерел Абас, Рахат Лендера, Кубитеп Кашизеп. Сейчас у нас сейчас идет активный сбор денег для того, чтобы для помощи бабушкам, нашим ну, татарам, обыстаем, ну, потому что они сейчас болеют все многие. Вот. Сейчас собираем деньги для детей-сирот, это помощь детдомам, и собираем деньги на строительство соборных мечетей. Ну, так как у нас еще нету соборных мечетей, мы хотя бы на одну соборную мечеть вот сейчас собираем деньги. Сахалинда алтынчы буын татар яши. Аларының балаларынды, дірісі ұнытканларынды, өзлерінің тілерінді, өзлерінің ғырып ғадетлерінді міне біздің ең бірінші ұйышма болды. 2006 жылда ұйыштырдық туған тіл ұйышмасы, милли мәдени туған тіл деп аталған ұйышманы. Шол ұйышма білен ең бірінші сабантойбіз болды. 2006 жылда Аллаға шекер, яш мұлалар, татар мұлалары келіп, біздің дині бізді де көтерділер Аллаға шекер. Міне 2006 жылда әлі ұл дині бізді үйгейді, біздің ұлы апалар, ұлы перелерді, күмерге кіші үйгейді, міне жиназа намазы ұқырға кіші үйгейді. Қазір біз шатланып яши бізінде. Татарстанымызда яқын айды бізге. Біз Сахалинға сұрадық, студентлар бізге келсінлер практикаға. Бізнің татар тілін, татарның тарихын үйренерге керек бізге.
Әннәхотка шәһәрендә яшәүче милләттәшләребез татар авылларын күтәрү нияте белән янып яши. Аллага шөкер, эшләребез безнең бик күп. Әннәхотка шәһәре безнең татарлар бер-беребездән бик яхшы. Дустар белән яши, дустар кебек яшибез, семьялар белән дусташабыз. Шәһәребездә команда дигәндәй, Аллага шөкер, кешеләр бер-беребезне аңлап яшибез. Инде дигәндә, шәһәребездә мәчетебез бар, зиратыбыз бар, үзебезнең бүлмәләребез бар. 30-нчы елда килгән бабайларыбыз була инде, аталарыбыз була. Аларның элек татар бистәле дигән авыллар да булган. Менә шуларны зирәк кенә күтәрү сәбәбебез бар. Инде проектлар белән эшлибез, үзебез шуларны алла бирсә, менә бу елдан, наверное, кергән шуларны проектка күтәрү тырышабыз. Рахмат Татарстанга, рахмат Татарстанның башлыгына, безне онытмыйлар, менә татарлар. Менә шундый узакта, да, еракта киләләр, безне белән сөйләшәләр, безгә ярдәм итәләр. Менә зур рахмат аларга. Очрашу бик эчтәлекле һәм уңышлы узды. Нинди генә сорау булмасын, Татарстан һәр вакыт үз тәҗрибәсе белән уртаклашырга әзер. Лесин Вафина, Татарлар, Хабаровск. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Аның кулларыннан гүлләр тама. Гөлназира Мөстәкыймова белән төмән хәбәрчеләребез таныштырыр. Тапшыру азагында 100 ел элек сәхифәсе. Матурлыкны күрә белү, аны башкаларга җиткерү бөтен кешегә дә бирелми. Бүген без сезгә Уралдагы милләттәшләребезнең кул эшләре хакында сөйләрбез. Алар үзгә кабатланмас. Безнең хәбәрчеләребез гаҗәеп гүзәл табигать күренешләрен милли бизәкләрдә чагылдыра алган Гөлназирә Мөстәкыймова да кунакта булды. Берется вот на один угол я взяла зеленый цвет, на другой я взяла белый. Вот это техника уральской росписи, техника двухцветного мазка начинается вот с этого. Затем мы делаем растяжку. То есть растяжку как мы делаем? Вот она, растяжка называется. Эколганы инде кул остасының ишеннән гыйбарат. Гөлназирә Мөстәкыймованың кулларыннан гөлләр тама диләр. Бу шыннан да шулай. Это я говорю. Должен не только расцвести, он должен запахнуть. И запахнуть так, чтобы вокруг этих цветов появились сразу пчелки. Бу рәсем ясау ысулына Гөлназирә ханым Түбән Тагил кул осталарыннан өйрәнеп кайткан. Ак буяуга төрле төсләр кушып бизәк төшерү ысулы 4 гасыр элек барлыкка килгән. Аны торгызуда Россия империясының төрле регионнарыннан күченеп килгән халык зур өлеш керткән. Себер татарлары да төрле бизәкләр ясап, йортларын ямьләндергәннәр. Очень популярно у нас орнамент у сибирских татар – это древо жизни. Вот на этом горшочке изображено древо жизни. Вот это считается корни, это прошлое, это настоящее, это будущее. Аның иҗаты шүлмәкләрдә, савыт-сабаларда, куна тахталарында, хәтта музыкаль пластинкаларда күрергә мөмкин. Моның белән генә шикләнми кул остасы. Урал Себер бизәген татар бизәге белән берләштерде ул. Для народного ансамбля мы расписываем вот эти табуреточки для выхода на сцену. Вот это у нас такие наброски, это еще тут очень много работы мелкой. Мәгънәсе белән тирән булса да, татар бизәге балаларга да аңлашыла, ди Гөлназирә ханым. Төмән шәһәренең Тюльпан татар мәдәнияте үзәгендә ул Урал Себер бизәлеше буенча остаханәләр оештыра. Дәресләр вакытында халык моңнары, кошлар сайравы ишетелә, хәтта чәчәкләрнең хуш исендә туярга мөмкин. Яш рәссамнар берсеннән берсе сәләтле, эш тәҗрибәсе күп булса да, Гөлназирә ханым үз укучыларына карап сыкланып туя алмый. Бөтенесе белән канәгать ул. Кәримә Янбаева иң өлкән укучыларының берсе. Уңышлары белән укытучыга рәхмәтле ул. Когда рисую,
отдаюсь прям душой туда и ухожу просто с головой, забываю о всем, что вокруг происходит. Мне очень нравится рисовать. Кул эшленмәләрне кызыгучылар саны көннән-көн үсә, бу аларның эшләренә иң зур бәя диялар. Ә менә бу урындыкларны сатып алырга теләүчеләр арасында инде күптәннән чират. Заказывают домой. Домой, вот особенно вот те, которые соблюдают вот эти все праздники наши мусульманские, Курбан байрам, приглашают гостей. И вот сейчас есть заказ, чтобы вот расписать штук 10, вот именно для дома, когда вот они будут приглашать дедушек, бабушек. Тюльпан чираттагы күргәзмәгә әзерләнгән. Яш рәссамнар үзләренең иҗат җимешләре белән төрле конкурсларда катнашып, алдынгы урыннар яулыйлар. Роза Диятуллина, София Хайруллина, Татарлар, Төмән шәһәре. Бер гасыр элек татар басмаларында нинди вакыйгалар яктыртылган? Милләттәшләребез ничек яшәгән? Аларны ниләр борчыган? Игътибарыгызга 100 ел элек сәхифәсе. Исәнмесез, татарлар тапшыруын даими караучы тамашачыларыбыз. Без сезнең белән гадәттәгечә Казан Идел буе федераль университетының фәнни китапханәсендә, борынгы кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә. Алдыбызда 100 ел элек нәшер ителгән Аваз газетасы. 1917 ел 25 июль саны. Олуг татар бәйрәме дип исемләнгән мәкаллә. Бу мәкалләне без бер тапкыр укыган идек. Әмма дә ләкин тулысынча уку мөмкинчелеге булмады. Бүген Лух татар бәйрәм мәкаләсенең дәвамы. Шәхид Әхмәдиев. Лух татар бәйрәме дәвамы. Бу бәйрәм һәр кемгә бер тигез. Бу бәйрәм өчен татар татар булып, мусульман мусульман булып, социалист социалист булып бер тигез шатланырга кирәк. Чөнки бу бәйрәм азатлык бәйрәме. Февраль ахырларында тик ачлыктан, тик ялангачлыктан гына икмәк бирегез дип дөньяга кызыл байрак күтәреп чыккан ачы зәһәрле тавыш Русия революциясенең шырпысы булды. Шул шырпыдан Русияның шәһәрләре, авыллары яна башлады. Икмәк урынына хөрият, тигезлек, туганлык дигән шигарьләр бөтен Русиягә яшен кебек таралды. Шушы мөкаддәс шигарьләр булган Хөрият, тигезлек, туганлык нурларының жылылары, яктылары татар халкының караңгы бүлмәләренә дә килеп керде. Бу шын хөрият кояшы иде. Бу барлык кешегә бер тигез карый торган шын кояш иде. Татар аны тиз үк аңлады. Хушына, исенә килү белән ул кояшның ничек чыкканын, кемнәр чыгарганын бик яхшы сизеп алды. Ул белде. Ул бу изге хөрият кояшы өчен меңнәрчә-меңнәрчә кешеләр корбан булганын, меңнәрчә-меңнәрчә фидаилләр төрмәләрдә черегәнен, меңнәрчә егетләр караңгы сибирләргә адаштырылганын бик яхшы төшенде. Алар үзләренең каннар белән сугырылган кызыл байракларын иң биек манарага менгезеп куйдылар. Шул манарадан туганлык, тигезлек, иреклек азанын кычкырдылар. Шул азан эчендә һәрбер милләт үзе теләгәнчә хөр яшәргә ирекле дигән сүз дә бар иде. Менә татар милләте хөрият фидаилләре кан елгалары бәрабәренә алып биргән бүләкне революция башланып 4 ай үткәч кенә кабул итте. Ләкин бу бүләкне күрә алмаучылар күп булыр. Менә хәзер татарга шул кыйммәтле бүләген югалтмас өчен һәр вакыт уяу торырга кирәк. Без татар социалистлары барлык куәтебез белән бу татар алган милли мәдәни мөхтәриятне химая итәчәкбез. Бу безнең иң мөкаддәс бурычыбыз. Моннан соң хурлык изелү булмасын. Мөселман үзе теләгәнчә гыйбадәт кылсын, үзе теләгәнчә гыйбадәтханәләргә керсен, гыйбадәтханәләр салсын. Татар үзенә дөньяда яшәр өчен нәрсә кирәк, шуның һәммәсен үзе эшләсен. Татар халкы үз теләгәнче яшәү өчен милли мәдәни мөхтәриятне алуын иғлан кылды. Аның эшкә ашуы, тормышка куелуы өчен зур маниғлар булыр. Татарга бик каты көрәшергә туры килер. Тик шуны әйтергә кирәк, бу милли мөхтәриятне алу өчен каршы торган көчләр белән көрәшергә татарның үз кешегенә җитмәс. Шуның өчен татар бу мәсьәләдә туганлык, тигезлек, иреклекне алып биргән фирқалар белән эш кылырга кирәк.
оның үшін иң элек татарға қазіргі күнді қақшап баратырған революцияны нығыту үшін бар күшін сарыф қылырға керек. Татарлар, инді сіз шул алған құқығығызны қолдан жибермес, қамшын негізге салу үшін жан аямый, мал аямый күрешігіз. Қам фауқылғада зур күш ясап, сіздің сағадетігіз үшін жан атушы революционерларға ярдам итегіз. Милли мәдени мүхтәрият алдында баш ием, деп яза Шахид Ахмадиев. Мен шундый хабарлар, дуслар. Ус тарихыгызны билегиз, тилегизни саклагыз, һәм алдагы буындарга да җиткерегез. Татар татар булырга тиеш. Сау сәламәт булыгыз. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәзер сез безне интернет киңлекләрендә, YouTube каналында күрә аласыз. Адрес экраннарыгызда. Сау булыгыз.